لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين صدق الله العظيم Әмма бәгъд барча галәмнәрне, кешеләрне вә җеннәрне, барча җанлы һәм җансыз мәхлукларны, күкләрне вә җирләрне юктан бар кылучы, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһка, барча мактауларыбыз, олуглауларыбыз, шөкер-рәхмәтләребез, хәмед-сәнәләребез булса иде, барлык эшләребезне Аллаһ Тәгаләгә генә иман китердек, барлык эшләребезне Аллаһка гына тапшырабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең рәхмәте белән кемне дә булса туры юлга күндерсә, күңелен һидаять юлына, пакьлек юлына, ислам тарафына күңелен ачса, салса, ул бәндәне берсе дә туры юлдан адаштыра алмас. Һәм шулай ук үзенең гаделлеге белән туры юлдан кемне дә булса адаштырса, ул бәндәне берсе дә туры юлга күндерә алмас. Шаһитлек бирәбез, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән башка табынырга лаеклы булган илаһи зат юк, һәм шаһитлек бирәбез, Мухәммәд, салләллаһу алейһи ва сәлләм, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең хак илчесе вә расуле. Менә шушы сүзләргә безнең динебез нигезләнә. Һәм динебез безнең нигезләнә Коръәнгә һәм сөннәткә. Үткән җомга вәгазендә без инде кыскача гына Коръән турында сөйләшә башлаган идек. Бүген дә Алла бирса, кыскача гына рәвештә аны дәвам итәрбез. Чыннан да Алла Субхану ва Тәгалә әйтә Коръәндә, Коръән турында. Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Я әйюһан насу кад җаәткум мәүгыйзатул мәүгыйзатун мир раббикум ва шифаун лима фис судур. Ва шифаун лима фис судур ва һудан ва рахматун лил муъминин. Садакаллахул азим. Әй кешеләр! Дөреслектә сезгә Раббыгыз тарафыннан вәгазь, күңел чирләренә дәва, һидаять һәм мөэминнәргә рәхмәт итеп Коръән иңде, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Юнус сүрәсенең 57 нче аятендә. Шулай ук Әл-Исра сүрәсендә китерергә була 82 нче аятендә, Без мөэминнәргә шифа һәм рәхмәт итеп Коръән аятьләрен иңдерәбез, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Ләкин кайсы бер кеше Коръәнне укый, укый, бик файдасын, шифасын күрмәскә мөмкин. Чыннан да, моның өчен аның шарты бар, ул да булса, без аның турында фикерләнергә тиеш. Әгәр дә фикерләнсәк кенә, уйлансак кына, бу безгә туры юлны күрсәтүче, күңелләребезгә шифа булучы Коръән булачак, иншаллаһ ва тәгалә. Чыннан да, кешелек дөньясы төрле, төрле заманада, төрле, әйтик, ялгышлыклар белән, төрле версияләр уйлап табып, инде туры юлны эзләргә тырыша. Кемдер үлгәннән соң яшәү булмый ди, кемдер теге материалистлар барлыкка килде, башкасы барлыкка килде. Ләкин алар вакыт үтү белән коммунизм чорында булып алды, вакыт үтү белән таркала. Чөнки бу кешенең ихтыяҗына туры килми һәм аның нигезе юк. Аның нигезе юк. Кешенең кемдер уйлап тапкан да, анда әйтә Аллаһ Тәгалә әйтә, аларның әллә китаплары бармы дип әйтә. Әм ләкүм китабун ул инде Каләм сүрәсендә килә, искә төшерә алмыйм бугай гарәпчәсен кинәт кенә. Аларның әллә китаплары бармы дип әйтә. Кайдан алар укып, шундый зур тирән нәрсәләр турында сөйли алырлык аларның китаплары бармы дип әйтә. Ләкин безнеке бар, мөселман кешеләренеке бар, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең нинди вәгъдәсен бирсә дә Коръәндә, ул үтәлә һәм үтәләчәк. Шушы вәгъдәләрнең берсе еш кына китергән бар аның турында, Коръәннең саклануы. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә инна нахну наззална зикра вә инна ләһу ләхафизун. Садакаллаһул азим. Дөреслектә, Коръәнне без иңдердек һәм без аны саклыйбыз, дип әйтә Алла Субханаһу ва Тәгалә. Һәм аның саклану юллары икәү. Берсе күңелдә, хәтердә, икенчесе язмача. Чыннан да уйлап карасак, Коръән ятлау беребезгә дә, беребезгә дә фарыз түгел. Мәҗбүри түгел. Ләкин бүгенгесе көндә уйлап карасаң, ничәмә-ничә гасырлар үтүенә карамастан, дистәләгән миллионлап мөселман яттан белә. Алла Субханаһу ва Тәгалә күңеленә сала. 600 битлек Коръәнне башыннан ахырына кадәр тәҗвид кагыйдәләре белән дөрес итеп хәрефләрен әйтергә өйрәнгәннән соң, башыннан ахырына кадәр яттан беләләр. Ничәмә-ничә гасыр үтүенә карамастан. Шуңа күрә, әлбәттә, мондый китаплар бүтән дөньяда юк. Һәм инде менә шушы китаптан тулысынча үзебезгә, күңелләребезгә шифа алу өчен без аның өстеннән фикерләнергә тиеш. Һәм инде үзебезнең тормышыбызны да шушы Коръән күзлегеннән карап, дөрес яшибезме, юкмы, уйланырга, ниндидер нәтиҗә ясарга тырышырга тиеш. Алла Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Афала ятадаббарунал Куръана ам аля кулубин акфалуха. Садакаллахул азим. Мухаммад сүрәсенең 24 нче аятендә Афала ятадаббарунал Куръан. Алар әллә Коръән турында уйланмыйлармы, Коръән өстеннән фикерләнмиләрме? Ам аля кулубин акфалуха. Яки аларның күңелләрендә йозак бармы дип әйтә. Чыннан да кайсыбер кешеләрнең күңелләрендә, калебләрендә йозак. Аларга Коръән сүзләрен җиткереп булмый. Һәм инде тагын бер аятендә Бисмиллаһир Рахманир Рахим Китабун анзалнаху иләйкә мубаракун лияддаббару аятихи ва лиятазаккара улул албаб. Садакаллахул азим. Китабун анзалнаху иләйкә. Без сиңа мөбарәк булган китапны иңдердек. Лияддәббәру аятих. Аның аның аятләре өстеннән уйлансын өчен, фикерләнсен өчен. Вә лиятәзәккәра улул әлбаб. 38 нче сүрә, Саф сүрәсенең 29 нчы аяты. Шуңа күрә, әлбәттә, без менә шушы Коръән буенча яшәргә тырышырга һәм инде Коръәнне тормышыбызга ашырып, аннан тәм табып, аннан ямь табып, булдыра алган кадәр өстеннән аның өстеннән фикерләнсәк кенә, аның безгә инде иншалла файдасы күңелләребезгә дә иңәчәк. Һәм шул вакытта Әлә бизикрилләһи татмаиннал кулуб дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Күңелләр Аллаһ Тәгаләне зикер итү белән генә шифа һәм үзләренә тынычлык тапмыйлармы әллә, тынычланмыйлармы дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шундый нәсыйхәтен әйтә. Чыннан да менә шушындый булсын өчен безнең күңелләребез төрле чирләрдән пакь булырга тиеш. Пакь. Ә менә аның шифасы, безнең бит инде тышкы халәтебез бар, тәнебез бар һәм рух, рухыбыз бар. Рухыбызны, тәнебезне без тырышабыз инде булдыра алган кадәр кемдер, кемдер э, сакланырга, кирәк вакытта кирәк нәрсә белән тукланырга, э, спорты белән шөгыльләнергә, хәрәкәтләнергә, чөнки без аны беләбез. Э, ләкин шуңа да карамастан, күп кеше монысы белән дә э, моңа да салкын карый. Үзенең машинасын, мәсәлән, ул инде сакларга мөмкин, 10 мең саен, километр үткән саен маен алыштырабыз, ләкин үзебезнең тәнебезгә шул хәтле әһәмият бирмәскә мөмкинбез. Чөнки бүген карамадың тәнеңне, бүген үк чир килеп чыкмый. Син аны беләсең. Шуңа күрә инде үзебезнең тәнебезгә дә салкын караучылар бар. Ләкин моны тәнне караганда, караганда да, тәнгә караганда, машинага караганда да бик э, шундый Җитди өлкә бар, ул да булса безнең рухыбыз. Шушы рухыбыз да безнең чирли. Аның чирләренең симптомнары да бар. Әгәр дә кешедән көнләшә башладың икән, әгәр дә ниндидер дорфалык һәм нәрсә гөнаһлы гамәлләргә салкын карый башладың икән, димәк, синең инде күңелең ниндидер чир, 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 чирләү алдында басып тора. Шуңа күрә шушындый хәлгә ирешмәс өчен без һәрвакытта күңелләребезне чистартырга тиешлебез. Сөекле пәйгамбәребез дә безгә нәсыйхәт итеп әйтте. Нәсыйхәт итеп әйтте, нинди дә булса гөнаһлы гамәл кылган булсагыз, аның артыннан шушы гөнаһны юып төшерә торган изге гамәл кылыгыз дип сөекле пәйгамбәребез безгә шундый нәсыйхәт ясады. Күңелләребезне чистартыйк, шушы күңелләребезне чистартуның төп юлы ул да булса безнең динебез, рухи байлыгыбыз, гыйлем. Гыйлем, Коръән, сөннәт, Изгелек. Изгелек кеше кыла да һәм кеше сөенә. Шушы сөенече белән үзенең күңелен пакьләндерә вә чистарта. Инде Коръән укуның берничә файдасын, фазыйләтен дә карап китәрбез алайса, шуның белән вәгазебезне төгәлләрбез иншалла. Коръән уку кешегә яхшы тәэсир ясый. Аның әхлагы яхшыра, кальбе йомшара, тормышына бәрәкәт иңә. Сөекле Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, беләбез, Бохари һәм Мөслим хәдисләр җыентыгында тапшырыла торган хәдистә, иманлы һәм Коръән укучы бәндәне апельсин белән чагыштырды, әфлисун белән. Андый кеше, ягъни исе дә хуш исле һәм аның тәме дә, тәмгә дә тәмле. Һәм инде Коръән өйрәнүче һәм аны башкаларга өйрәтүче Хайрукум ман тәгалләмә Коръәнә ва алләмәһу. Күбебез белә торган хәдис. Бу хәдистә әйтелә, Бухари хәдисләр җыентыгында, иң хәерлегез Коръәнне үзегез өйрәнүче һәм Коръәнне өйрәтүче дип әйтте сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм инде шулай ук Коръән безнең йортларыбызны нурландыра һәм җанландыра. Шуңа күрә без еш кына менә бигрәк тә намазда булмаган кешеләргә ул бигрәк тә бит инде актуаль дип әйтик. Алар хәзрәтне чакырталар Коръән укытырга, ләкин иң хәерлесе, әлбәттә, Коръән ул өйдә үзе, хуҗа тарафыннан укылырга тиеш. Ләкин алар шуңа да карамастан, үзләре укый белмәгәнгә күрә, ниндидер укый белә торган кешене чакыртып, дога кылдырырга, Коръән укытырга, Коръән сүрәләре укытырга дип чакыру гадәте кабул ителгән. Бу инде безнең нигезләнә, килеп чыга сөекле пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм хәдисенә. Әбу Муса әл-Ашгаридан тапшырыла торган хәдистә, Бухари Муслим хәдисләр җыентыгында тапшырыла торган хәдистә пәйгамбәребез әйтә, Коръән укылучы йорт һәм Коръән укылмый торган йорт үле белән терегә тиң. Ягъни Коръән укылган йорт инде ул җанлы, нурлы. Һәм без аны үзебезнең дә тормышыбызда күз алдына китерә алабыз. Кайчан без инде, мәсәлән, намазлы, яул теге элекке күз алдына китерсәк, ак яулыклы әбиләребез укып, алар намазда, Коръәндә һәрвакыт зикер, тәсбих, дога кыла торган әбиләребезнең йортына керсәк, ул шундый нурлы, ул шундый якты, ул шундый рәхәт анда. Күңел тынычлык таба. Һәм инде киресенчә, шундый матур интерьерлар белән дизайнерский ремонтлар ясалган булырга мөмкин, ләкин анда күңел тынычлык тапмаска мөмкин. Шуңа күрә инде сөекле пәйгамбәребез йортларыгызда Әл-Бакара сүрәсе укырга киңәш итте. Әл-Бакара сүрәсе. Әлбәттә, анда намаз да укылырга тиеш, нәфел намазлары. Күпчелек намазларын инде мөселман кешесе җәмәгать белән мәчеттә укырга тырыша, шуңа күрә Әл-Бакара сүрәсен укыгыз, андый йорттан шайтан кача, йортларыгызны каберстанга әйләндермәгез, диде сөекле пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм инде менә йортларны нурландырган Коръән ничек безнең күңелләребезне нурландырмасын? Анда Коръәндә Ләү әнзәлнә һәзәл Коръәнә аля җәбәлин ләрайтәһу хашиан мутасаддиан мин хашиятилләһ вә тилкәл әмсәлү надрибуһа линнаси ләалләһум ятәфәккәрун. Садакаллаһул азим. Әл-Хашр сүрәсендә беләбез, әгәр дә шушы Коръәнне тауга иңдергән булсак, ул куркуыннан, каушавыннан таралган булыр иде дип килә. Таралган булыр иде. Күз алдына китерегез, шушы Коръән сөекле пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең йөрәгенә иңде. Тауга түгел, сөекле пәйгамбәребезнең йөрәгенә. Аның йөрәге нинди хәлдә иде? Шулай булгач, инде беләбез, әгәр дә сөекле пәйгамбәребезнең тормыш юлын, аның әхлагын беләсегез килсә, Коръәнне өйрәнегез. Дөреслектә аның әхлагы Коръән иде дип әйтте Айша радиаллаһу анһа тапшырган хәдистә. Шуңа күрә инде менә шушы Коръәнне тырышып үзебездә дә булдырырга, аның булдыра алган кадәр үзебездә файдасын табырырга, тормышыбызда чагылышын табырга, беребез дә гөнаһсыз түгел, әлбәттә, гөнаһ кылабыз, хаталанабыз, ләкин шул ук вакытта тәүбәгә кайтырга да соңга калмыйк. Алла Субханаһу ва Тәгаләнең барлыгына, берлегенә чын күңелдән иман китереп, Чын мәгънәсендә ихлас күңелебездән Аллаһ Тәгаләне күргән кебек, без аны күрмәсәк тә, ул безне күрә икәнен аңлаган рәвештә, ихлас күңелләребездән гыйбадәт кылырга тырышыйк, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алып, дөнья вә ахирәт бәхетенә ирешергә һәрбарчаларыбызга да насыйплардан булсын. Амин. Бәракәллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръанил азим, вә нәфә'нә вә иякүм бил аяти вә зикрил хаким. Иннәһу һуәл гафурур рахим, әл-җәвадул кәрим, әл-алийул азим, әс-сәми'уд дуа. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون.